بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياسب الغن الله اسم بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلر كنغرسنن باشقورتستان وكيلدگ هم باشقورتستان تطرلر ملي مدني افتنوميسنن بيوك اسلام تغليمتنا باغشلانغان ديني اجتماعي پروگرامسنن بوگنگه شغارلشن تقديم اتابز السلام عليكم عزيز ملت بوگن شما دینگزگا کوب ایتب انجلر آلیق غمل اشن برسنده کنگلگه سالیق اوزگزگا مغلوم هر خالقنن هر ملتنن هر دولتنن این زور بایلغه اول وطنه هم آنن آزادلغه خرلیتی Матур илем, батыр халкым, азат кешеләрем. Сезне мактап сөйенеп җырламаган нинди шагыйр, нинди кеше бар? Ерактагы улыгызның җырын якын итеп кенә алыгыз. Мактауларга исереп китми генә, алга, җиңүләргә барыгыз. Хезмәт бит ул. Хезмәт. Хезмәт шулай хөрмәт, мактау бирә, дан бирә. Хезмәт сөйгән кеше безнең илдә үзе сөя, үзе сөйлә. И туган тел, и матур тел. Бүгенге программабызда мәхтәбәр шәхесләребез рубрикасында без халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән каһарманнарыбыз Гази Заһитов һәм ике мәртәбә Советлар Союзы герое Муса Гареев хакында мәгълүматлар бирәчәкбез. Әйе, бу дөньяның михнәте дә мәңге тормас, шулай ук рәхәте дә һәр шак булмас. Бүген тарихыбыз халкыбызның үткән михнәтләре хакында сүз барачак. Алла насип әйләсә, 20 августта җиңү байрагын Рейхстаг гөмбәзенә куйган милләтебезне хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче Гази Заһитовның тууына инде 100 ел булачак. Бу тантана Башкортстан Җөмһүрияте Мишкә районы үзәгендә үтәчәк. Анда зыялыларыбыз, хөкүмәт вәкилләре һәм хәрбиләр катнашачак. Бу көнне Мишкә район мәркәзендә Гази Заһитовка һәйкәл рәсми ачылачак. Шул кадәр шатлык, шул кадәр куаныштыр ки безгә җәмәгат. Мишкә районының Янахыш авылындагы Гази Заһитовның музейына, Мекә районының йөрәкләрендә дәрт, калыпларындә куәт булган крайны һәм сугыш тарихын өйрәнүчеләр Псков төбәгендә булып, якташларыбызның кабер шәрифләрен табып, һәм шул кабер шәрифләрдә табылган сугыш коралларының экспонатларын тупладылар. Һәм бу экспонатларны алар тантаналы рәвештә Мишкә районы Янагыш авылы Гази Заһитовның музейына тапшырдылар. Ә хәзер Мияка районының булдыклары Вилсур Нафиков җитәкчелегендәге эзләнүчеләр, крайны өйрәнүчеләр төркеменең хезмәте белән таныштырабыз. Һәм дә бүген сезнең игътибарыгызга Мишкә районының зыялылары да сезләргә үзләренең күңел шәрифләрендә булган хисләрне әйтәчәк. Галимнәребез әйткәнчә, үз тарихын белмәгәннәр бәхетсез халык. Үзләренең мәшһүр бөекләрен, каһарманнарын белмәгәннәр көчсез халык. Бүген Мияканың халкы безне бәхетле дә һәм көчле дә итү өчен гомерләрен багышлаган каһарманнар юлларыннан сугыш афатын күргәннәрнең эзләреннән йөреп никадәр экспонатлар җыелган.
гранатой. У всех практически две гранаты РГД. Тогда лимонки особо не попадаются. Обязательно саперная лопата. Так видно. Штык у многих, штык примкнутый. Когда находишь, винтовка находится, да, значит, они были готовы уже воевать до последнего, штыковой атаки ушли. Получается, вот наш штык, да, вот нашу винтовку. Основное вооружение винтовки. Бусинки, да. Наши патроны, они сейчас обезврежены. И всегда у них с собой, как бы они полно экипированы, да. Ну, ложки, котелки, противогазы, кстати, всегда есть, да. Все это у них есть. И находятся патроны. Вот наши патроны, да, вот наши отличаются от немецких. Тут бортики есть маленькие. Воевали до последнего. Ну, вот что интересно, штык-нож всегда примкнутый. Значит, воевали до конца. Но это были отборные ребята с 10-го года до 18-го года рождения. Представляете, да? Которые только создали семью, ушли на фронт. Мияке районында уйышкан эстоварлар отряды 10 елға яқын ішлей. Хәр елны яз башында олар Бүйік Отан соғышының зәхәр қолы қағылған жерлерді қабарсыз юғалған солдатларыны, құралларыны, һәм башқа түрлі шул шырға бәйлі экспонатларыны таба. 10 солдат подняли мы в этом году, да? Нашли 6 медальонов. Из них 5 смогли прочитать. 4 оказалось пермские ребята, 1 омский. Это из 101 это удача для поисковиков. Мы смогли поднять вот. Қалай тағаланың ярдайын білән дейлер, енді Псковтағы егітлер айты, мұна башқыртлар келділер де, олар ұза шауып келді дейлер, мұна шынды қалілерді бұла. Отрядны үшқуар татар активисті Вилсур Нафиқов жетәкілей. Милеташы өз фикрінше, Мишке районының Ғазиз Ахитов музейіна топшырылған экспонатлар екі район арасындағы мүнәсібәтлеріні нығытуға зор тәрегіш болашақ. Мұна сіздің шушында келуіңіз бізге, оны мұна біздің білен де бөліше кізәлі деп. Сұлай бет, сіздің келуіңіз бізге зорырақ шатлық. Мұна ол бет менікі де төгіл. Ол бет елінікі, ол Советский Союзныққа мұна шушай бер. Оны біздің отайлар, әнейлер, оның қартатайлар, қартенейлер, ола бет өз құллары білен ішілегенлер бұй бір. Оның бет соғышқаны біреу, әлі бет тылда ішілегенлері көп мә бұл үшіне, сұлай бет. Бұйыл мекі істабарлары Псков үлкәсі территориясында ішілер алып барған. Отряд ағзалары арасында түрлі милеттегі һәм түрлі ештегі энтузиаслар бар. Олар сөйлеуінше экспедицияға әләккен кіші бұл юнәлішке ғұмірлікке тұғыры қала. Бұл бар металл кісіні өтірер үшін құрылған айбір. Кісінің ершер үшін мұна әмінің қолақ біля, кателок деген құл. Қолғаны виш кісіні өтірер үшін. И бүтін елан сибілі бет ашыл темір білен фактически. Без есе пропавшы ұрандар білен. И мұна бұл нөбетіне әлар тобылдылар. Бүтін бір ұзында топқан әйбірлерін бүтін виш пейлі байттілер поисковая группа өзінде. И не? Адни благодарности услышали от Росника. Маңа қатлы соғыш ветеранлары білен іш алып барылған болса, қазір патриотик премьер болып, ұшы отряд дейтек шылинары тұра. Оларға қорап, үрнег олашақ болалар. Олар мұна неші күреклерінде шыны соқылай алалар екен. Үлсур Маратович нәрсе ішілей, ұшы егітлеріміз нәрсе ішілегенін болалар ішітсе, көрсе, оларда ұжы тұйғылар екінші тұвашақ бет біздің ұқушыларымызда. Дүртелілік істіпарлар отрядына Қырғыз Мияке олының бірінші санлы мәктәп директоры Радик Якупов қошылған. Тарих оқытушысы боларақ, экспедиция уақытында оқушылар үшін мәғлімет жия ол. Мәктәп музейін экспонатлар біле топлай. Балалар, мұны қарбірсінді классный шаслар өткәріп, өзіміздің нәтижелер торында сөйлейбіз. Шынан балалар оқу елі ішінде көбейтіп, исследовательский работалар язалар. Мияке районынан Мишке районына кетешек экспонатлар арасында өзінчәлікле әйберлер де бар. Олар арасында немец солдатларының құралары. Әйтик, мына шушындай пулялар, яғни мына шушындай сапер күрегі. Оның айырмасы ол мына шушы юзіпле ұратылып алынған. Һәм иң кызыгы су сыйфатын яхшыртыр өчен хлорка дип атала бу предмет. 80 ел узса да, әле вакытта да хлор исе аңкып тора. Мишке районыннан келген делегация рәхмәтләрен әйтергә ашыкты. Музейдә урын әзер. Менә үземнең әлеге вакытта кулга тоткан сайын һәрбер экспонатына йөрәк тәтрәп, титрәп тора. Шушындай солдатларның менә соңгы булып аны біздің совет солдатларының қолында болған, қазір міне біздің қолға іліге ол. Може, бәлкі біздің ауылдашларымыздың да шушылық соғышта болғандардыр. Шуңа көре бик зор рахматлыбыз, бик зор рахмат айтабыз. Это на самом деле уже войдет в историю, историю и нашего района Мишкинского, и в том числе, конечно, Миякинского района, потому что сегодня нам передали такие прекрасные экспонаты, которые
будут размещаться на нашем музее имени Гази Загитова. Хочу, конечно, сказать огромное спасибо, благодарность всем тем, кто причастен, кто дал возможность вот этим поисковикам выйти к нам на связь и сделать такой прекрасный подарок, так скажем, да, в преддверии празднования столетия Героя Советского Союза Гази Загитова. 20 августа батыр милләттәшебез Гази Загитовка 100 ел тулуы уңайыннан Мишкә районында тантаналы чаралар узачак. Кунаклар арасында МИЭКә делегациясы да көтелә. Еллар миннән кискен сорауларын баганага терәп сорады. Еллар минем күңел сафлыгымны утка суга салып сынады. Еллар миңа йомшак күңел бирде. Еллар мине усал да итте. Мин диңгездә батып тере калдым. Мин янмыйча уттан да үттем. Вичдан шатлыгында яна дөрләп мин кишергән авыр кайгылар. Ватан өчен сугыш мәйданында минем түккән кайнар каным бар. И туган тел, и матур тел. Хөрмәтле тамашачылар, әһли ислам галимнәребез әйткәнчә, дөньяда кешенең иң бөек максаты ул бәхетле булып яшәү, рух гүзәллекләренә ия булу. Илебезне бәхетле һәм халкыбызны хөрмәт иясе иткән Советлар Союзының ике тапкыр герое Муса Гараев. Ул үзенең нәсихәтләрендә хөксызлык каршында баш имегез, баш исегез, хакыгыз белән кадер шәрифегезне югалтырсыз дип нәсихәт итте. Бу көннәрдә зыялыларыбыз һәм дә Башкортстан җөмһүрияте хәби комиссар катнашлыгында Муса Гареевның кабер шәрифендә булдык. Анда чәчәкләр куелды. Һәм бу дуабызда без чәчәкләр, алар матурлыкның, гүзәллекнең исеме, сөйкле пәйгамбәребезнең рухыдыр дип дуалар кырдык. Муса Гареевка сөйкле пәйгамбәребезнең шафагатын һәм пәйгамбәребез белән тарафдар булсын дип дуалар кылынды. Әйе, ике тапкыр Советлар Союзы каһарманы Муса Гареевка бу көннәрдә 99 яш тулды. Алла насип әйләсә, ике тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гареевның 100 еллыгы уңайыннан рәсми тантаналар, чаралар республикабызда үтәчәк. Бу чарада Муса Гареевның нәсел-нәсәп, каһум кабилә балалары да катнаштылар. Ә хәзер Муса Гареевның улы үзенең әтисенең хакындагы хатирәләрен она шулай сезгә тәкъдим итә. Один на один оказался с истребителем. Он с фотографирования возвращался, фотографирование результатов работы по аэродрому. Вот, и на высоте уйти уже никуда не было. Один на один с истребителем немецким. Вот так вот. В лоб пошел, потому что удрать от него он уже просто в принципе не мог. Потому что это разница, так сказать, класса самолетов. Вот, а решил, да это самое, если, так сказать, случайно погибнуть, сбить его, вот, с собой пожертвовать. Вот. И в последний момент это самое, вот, как он сам тоже переживал, это рассказывал, вот, немецкий летчик не выдержал и нырнул немножко. А он считал, что у него боеприпас закончен, но машинально нажал на гашетки, и оказалось, несколько снарядов было в пушках, и влупил в него. Вот, ну, там не видели, там что с ним было, но загорелся немецкий самолет. Но это они за ним не смотрели. Вот. А когда вернулись к себе, он об этом даже не доложил, потому что это было на чужой территории. Вот. А если никто не видел, то есть у наших правил вот такое, если подтверждения нет со стороны, то не считается. То есть доклад ничего не значит. Вот.
И только потом, значит, уже пехота с передовой позвонила, что видели, говорит, как это самое. И Горбатый они звали, пехотинцы. Да, как он сбил истребителя, говорит, и ушел. Вот. Ну, вы считали, кто там мог бы, только он бы, говорит, его, значит, на ковер. И давай, почему не дала, в бочку положила. Вот там же такие вот были трагикомические эпизоды были. Ну, там много не перескажешь, это часами можно рассказывать, что говорю. Алдыңда албасты кебек фашист дұшманы тұра. Үтерер үшін ул сені нәкірлі план құра. Қолыңны тик тұтсаң әгер, қолыңны бәйлер дұшман. Тіліңні тик тұтсаң әгер, бұғазың чәйнер дұшман. Аяғыңны қозғатмасаң, құл итіп бұғау салар. Ул атқанда син атмасаң, тик үлі ғаудан қалыр. Йылғаңда атын ішірсе, күлеңе қармақ салыр. Шишмәңді битлерін юса, дингізіңні де алыр. Қамшысына саплық алса, урманыңа баш бұлыр. Урманыңны құлдан алса, мылтығың сапсыз қалыр. Жанларыбыз кібік көрген қаһарманларыбыз, ғазизлеріміз, Ғази Захитов, Муса Гараев, жанаптары, сізнің қабір шарифтарыңыздың жерін үбеп, дейдік дұғалар ғауғари, һәм дахи болсын деп саналар жауғари. Құрметті тамашашылар, бүгінгі программамыз енді ұзағына яқынлашты. Сізлерге ұлух ватаныбыз Русияда бақыт, бары тек бақыт тілеп, жиһан құшағында именлік йылдызыбыз, азаттық һәм хөрриәтебез балкысын деп дұғалар қылмақтабыз.